Күпме булса сездә көч һәм ялкын шул кадәрле җирдә хакыгыз. Муса Җәлил һәм аның көрәштәш дусты Рәхим Саттарның шигырьләрен студентлар әнә шулай төрле телләрдә башкара. Тарихчылар аның хакында моңарчы белмәгән фактларны ачыклый, белгечләр тормыш юлын җентекләбрәк өйрәнә. Узган ел герой шагыйрьгә багышлап Муса Җәлил документларда дигән җыентык бастырылган. Биредә Мусаның сугышка кадәрге чоры, әсирлектә вакыты һәм шәхси тормышын сурәтләүче 403 документ тупланган. Biz оларны һәр даим күтәрергә тиеш, байрак итәргә тиеш, һәм шул рухта без тәрбияләргә тиеш. Яшь буынны һәм башкаларга, башка халыкларга да без аларны шулай зурлап сөйләргә тиеш. Чөнки башка бер генә халыкларда да шушындый батырлык күрсәткән шәхесләр юк. Конференциядә катнашучыларны Мәскәүдән шагыйрьнең кызы Чулпан Җәлилова да сәламләде. Я ознакомилась с темами докладов и была поражена разносторонностью. 1944 елның 25 августында Берлин төрмәсендә 11 каһарман җәзалап үтерелгән. Алар арасында Муса Җәлил дә була. Күпләр илнең азатлыгын фашистларны җиңүне максат итеп куйганнар һәм шул максатка ирешкәннәр. Безнең язучыларыбыз корал тотып кына түгел, каләмне дә эшкә җиккәннәр. Бөек Ватан сугышы башлангач, Муса Җәлил нәкъ менә шушы фатирдан сугышка китә. 1942 елда дошман чолганышында калып, әсирлеккә эләгә. Берлиндагы Моабит төрмәсендә үлем җәзасын көткәндә дә ул фашистларга нәфрәт тулы шигырьләрен иҗат итә. Конференциядә үсеп килүче буынны да герой шагыйрьләребез, сугышчан каһарманнарыбыз үрнәгендә тәрбияләү турында сүз булды. Студентлар арасында Муса Җәлилне ни дәрәҗәдә белүләре турында сораштыру да уздырганнар. 300 җавап бирүченең 98% әлеге шәхес белән таныш булып чыга. Ребята не только жители Татарстана. Бу безнең республика студентлары гына түгел, ә чит төбәкләрдән дә килүчеләр. Алар да Муса Җәлил белән таныш икән. Димәк, аның исемен мәңгеләштерүдә зур эш алып барыла. Муса белән бер рәттән җиңү өчен көрәшкән башка фронтовик язучыларыбызны да искә алдылар. Аларның язмышлары гына түгел, иҗатлары да охшаш. Кәрим белән Муса Җәлилнең уртак каһарманлыклары һәм шигърияттәге уртак темалары турында булды. Чыгышым бүгенге көндә бу чара бик мөһим дип саныйм, бик вакытлы, бик зур әһәмияткә ия яшь буынны тәрбияләүдә һәм Әлегә сугыш чоры каһарманнарының иҗаты да тормыш юлында тулысынча өйрәнелеп бетмәгән. Шуңа күрә бу өлкәдә башкарыласы эшләр күп дип белдерделәр пленар утырышта. Инзилә Хөсәенова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.